Болгар ислам академиясендә Россия мөселманнарының дини мирасы икенче халыкара форумы дәвам итә. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган дин галимнәре хәзерге заман диннәре һәм дини проблемалар турында фикер алыша. Шулай ук Болгарда Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне уңаеннан традицион Мәүлед ән-Нәби бәйрәме дә узды. Чаралар бүген дә дәвам итәчәк. Татарстан Диния нәзарәте быел күркәм бәйрәмне инде сигезенче тапкыр оештыра. Ислам диненең зур бәйрәмнәренең берсе Мәүлид кичәсе. Икенче төрле ул пәйгамбәрнең тууы дип тә атала. Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне бик төгәл билгеле булмау сәбәпле, аның вафаты көнне, ягъни уникенче Рабигель-әүвәл көне туган көне итеп тә билгеләп үтелә. Быел ул 28 нче октябрьгә туры килде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Юнус сүрәсендә, Кул бифадлиллаһи вә бирахмәтиһи, әйт, Мухәммәд, аларга әйт, Раббыбызның фазыйләтләренә, әгәр дә Раббыбыз бер фазыйләт җибәргән булса, рәхмәт җибәрән җибәргән булса, фәбизалика фәльяфраху, мөэминнәр, мусульманнар шатлансыннар, дип әйтә. Димәк, әгәр дә Раббыбыз безгә бер рәхмәт җибәрә икән, без шатланырга тиеш булабыз. Бу Раббыбызның әмере. Ә рәхмәтләр арасында иң олы рәхмәт ул да булса пәйгамбәребезнең килүе. Әнбия сүрәсендә, Вә ма әрсәлнәкә илля рәхмәтә лил галәмин, Әй Мухәммәд, без сине галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрдек, дип әйтә. Шуңа күрә без монда җыелышып шатланабыз. Аллаһу әкбәр! Бәйрәм чаралары Ислам академиясе залында кичке намаз укудан башланды. Намаздан соң барлык катнашучылар Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендә академиянең күп функцияле залына күченде. Изге бәйрәмдә танылган дин һәм дәүләт эшлеклеләре, Россия төбәкләре мөфтиләре, мөхтәсибләр, Татарстан мәдрәсәләре вәкилләре һәм Болгар ислам академиясе укучылары катнашты. Безнең Оренбург өлкәсендә электән өйләрдә мәҗлесләр үткәреп, Коръән мәҗлесләре, аш мәҗлесләре белән, анда пәйгамбәребезгә салаватлар, шул мәүлидне укып пәйгамбәремезгә бергә басып салават әйтә торган булганнар, пәйгамбәребезне хөрмәтләп. Мин ул вакытларны үзем балачактан күреп килдем. Безнең бабайларның ничек итеп матур мәүледләрен укыганны, басып-басып пәйгамбәребезгә салават әйткәндә басып укыганнарын, пәйгамбәребезне хөрмәтләп, мин ул нәрсәләрне күреп, пәйгамбәребезгә мөхәббәт булып, пәйгамбәребезне яратып без яшәдек. Чөнки пәйгамбәребез әйткән, кеше теге дөньяда үзенең яратканы белән бергә булыр. Без пәйгамбәребезне бик яратабыз, анарга охшаш булырга тырышабыз, үзебезнең гамәлләр белән һәм дә әхлагыбызны төзәтеп, пәйгамбәребез белән аның шәфәгатен күрергә ахирәт көнендә безгә насыйп булсын. Гомумән, Мәүлид чаралары ай буена дәвам итә. Мөселман кардәшләребез Коръән аятьләре, догалар, вәгазьләр укый. Пәйгамбәрнең тормышына һәм гамәлләренә багышланган вакыйгаларны уку, сөйләү, тыңлау бик игелекле эш булып санала. Бу көнне Рәсүлебезгә мөмкин кадәр күбрәк салават әйтергә кирәк. Мөселманнар бер-берсенә бүләкләр бирешә, мохтаҗларга, ятимнәргә ярдәм күрсәтә. Мәүлид кичәбез бик әһәмиятле, бик мөһим. Чөнки ошбу тормышта безнең өчен пәйгамбәребез иң олуг. Иң зур кеше. Шулай булгач, иншалла, ошбу кичне салават белән, Коръән уку белән үткәрәбез. Шулай ук ошбу пәйгамбәребезгә каршы тагы бер тапкыр үзебезнең бәйгатебезне, үзебезнең мәхәббәтебезне күрсәтәбез. Болгар ислам академиясендә Россия мөселманнарының дини мирасы икенче халыкара форумы да эшен дәвам итә. Берничә мәйданда фәнни конференцияләр, күргәзмәләр эшли, укулар оештырылды. Форум мөселман яшьләрен берләштерүгә багышланган студентлар конференциясе белән тәмамланачак. Фәнис Мөхәммәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Болгар шәһәре.